Чираттагы матур кытлау хатыбыз Сызрань шәһәренә аша. Бүген өзенең 8 яшьлек матур туган көнен кечкенә кояшчык Шарафутдинова Айсылу Наил кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Гүзәл, әтисе Наил, апасы Алсу, абыйсы Денис, әнисе Руслан, әбисе Зөлфия, бабасы Рөстәм кытлылар. Бүген безнең гаиләбездә олы сөенеш. Кечкенә генә курчагыбыз булган. Гаиләбез бизәге. Балабыз Айсылуга 8 яшь тулды. Сөеклебез, 8 яшь. Ул балабыз әле бала чакның нәкъ ортасы. Тик син хәзер олыгая төштең. Мәктәптә матур итеп укып киләсең. Син тормышка да башкачарак карыйсың. Гел безгә, якыннарыңа ярдәм итәргә тырышасың. Айсылуыбыз бик шук, ләкин шул ук вакытта бик тыйнак бала. Ул әкрен генә уйлап кына сөйләшә, бар адымын да үлчәп ясый. Кай чакта артык җитди булып та китә. Балабыз, без сиңа матур туган көнеңдә бары бәхетләр телибез. Безне шулай шатландырып, тормышыбызга ямь истәп, көндә бәхет чәчеп яшә. Кызыбызга 8 тулды, туган көн килде өйгә. Тормышымда бәхет булып, балабыз туды безгә. Көн сайын анарга карап шатланып туя алмыйбыз. Синдән башка 1 минутта Айсылу тора алмыйбыз. Язгы кояш сыман назлы, яңгыр сыман бик җылы, тавышларың шишмә сыман, бик ягымлы һәм татлы. Телибез бәйрәм көнендә күтәренке кәефләр, фәрештәләр саклап йөртсен, уңсын синең бар эшләр. Сеңлебез бәйрәм каршылый, мин дә шуңа шатланам. Аңа 8 яшь тула дип, кыш сыман канатланам. Айсылуга Ходай биргән матурлык, сөйкемлелек, бирсен иде бар эшендә бары тик җиңеллелек. Фәрештәләр сине саклап юлларыңда йөртсен, авырлыкларны югалтып, борчуларны юк итсен. Айсылушка, якыннарың шушы теләкләрдән башка, күңелләрендәге мәхәббәт хисләрен хәзерге җыр белән дә сиңа юллыйлар. Һәм хәзер синең белән бергәләп без аны тыңлаячакбыз. Туган көнең котлы булсын. Син иң кадерлем, бердән берем син миннән. Ниләр генә бүләк итим туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Йолдызлы иң зур галәмне, чәчәк аткан бар гөлне, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын.
Күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын.